Башкортостанда 27 апрельдә Атайсал проектының йомгаклау форумы оештырыла. Проект республика башлыгы Ради Хабировтың тәкъдиме менән тормышка ашырыла. Халык арасында популярлык яулауының сере нимәле? Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Гафури районы якташтар берлеге аксаһы, райондың почетлы гражданы дәүләт һәм җәмәгать эшмәкәре Ниязбай Сәлимов. Һаумыгыз. Ниязбай Булатович, шугаса Гафури районы якташтар берлеге оешмаһы рәисе булдыгыз һәм яңрак Өфөлә үткән якташлар сорашуында был вазифаның дилбегәһен үзегезнең якташыгызга Мөнир Кунафинга тапшырдыгыз. Бына үзегезнең мөддәтегезне нинди һәгымталар менән тамамланыгыз, йомгакланыгыз? Aslında yaktaşlar uyuşmahan Üfe kılahında 1997 yılda tüdünük. Benim inisiyatifim bu inisiyatif olduğunda artaban birinci reisiyeti bir haylanık Başkostan hükümetinde işleyen Rafit Şerifullah oğlu Zaynisov'tu. Artaban bu dilbegenini tutturduğunda Billali Galim, Profesör Gıniyat Safiullah Kunafinga, Artaban işanı devlet işmekeri Rela Reşit Urmanşına. Hem artabanғы yıllarda elbette kıyınırap olup gitti. Çünkü Covid başlanıp gitti. Hem nindi direktigi yeteksilik de soyarak olup gitti bitinde bizim rayonundan münasebetler yaylığına barmanı. Türlü vakitler buldu. Hem Allah'a şükür rayonumuzga ruhlu bizim bana tabın ruhu yigiti Fazil Feyzullah Sıngadov hükümet başlığı geldi. Hem şundan birli 40'a özgürüş başlandı. Hem bizim beylensizlik gösterdi. O şekilde biz indi yaktaşlar Gafuridar uyuşmağının işine ikinci huluş birdik. Hem bu ikinci huluş birinin nindi sarılar ütkəriliğinden küvetəviz? Birincisinden biz Üfədə yaşayan studentlar mənə nıqlı beylensizlik ornaştırığa tileybiz. Hem şoğa təvqi adımlar işlendi. Artaban oşu Başkurt Akademiya Drama Teatrında yaktaşlar sırasını ütkəru. Elik bu mannasalarda yaş ütkərəynik. Xarif tanıqqa eylendi. Birincisinden şul sebepler indi. Nüsün hunqiylar ütmegen. İkincisi ol Covid usuru. Mına 2 yıldan aşağı vakit bizim boşluk buldu. Hem mına şol eliki hatalardı tödətu öğrəfsində buldu. Hem en mühimi bu bizim usuraşı ol siyasi ictimai hətdən bek əhəmiyyətli buldu. Maxsus hərbi hərəkətdə qatnaşqan yaktaş yavgerlərə biz indi yardım görətədə maqsad etib qoyduk. Hem şunda bulgan hayra konsertında leitmotiv bardı o'sha tema. Yaktaşlar yer beyudala ol sağıldı, sığıştırda sağıldı. O'sha tengelde biz indi özüdün gражданлык burası үтәнек дип әйтә алам. Бұл хайрия концертынан келген ақсаны гуманитар ярдам ебәрүгә юнәлтте якташлар берлеге. Әлбәттә. Без дибәрәм, район хакимияте бирә. Район хакимиятенә шундай ярдам баштыгыз. Гомумән әйткәндә, хәзер ысынлап та гуманитар ярдам киеп ебәрү, ул киң таралган күренеш берәү дә ситтә калмай. Бу ярдамдан бынан тыш та, ошо концерттан тыш та һеҙҙең бит ярдам сараларыгыз булып тора. Әлбәттә, моны авыр осырлар булып тора. Былтыр инде шулай район хакимияте сираттагы гуманитар конвой әзерләгән вакытта машина фур яллау өчен аксалары йетмәгән инде, ягулык өчен дә без тиз генә Өфәдә яшәгән якташлар акса йыйып районга ебәрдек. Һәм Аллаһка шөкер, безнең ошо ярдәм менән әдне күпме булһа ошо яуда йөргән егетләргә ярдәм илтеп бирелде. Бұл терәкті тойу мөһим оларға якташларга. Һәм бер юлы әйтеп киткән килә, безнең районыбызда һәр бер авыл ошо яһәттән дур эш алып бара. Һәр бер авылда оештырылган әйтәк, шул акып шәмдәрен эшләү, селтердәр үрү, оек баш бәйләү, башка төрле гуманитар ярдәм оештырыла. Бер авылда ситта калмай. Шул өчен әүдән көчле, менә бу гомер вакыйга электән әйтелә бит инде. Кеше һанала авыр вакытта. Мына авыр вакытта халык берләшә. Һәм моны шул берләшүдән без шаһидлары бүген. Ягъни Гафури районы авылдары был һанауга лаеклы үтә. Һеҙҙең алдығыҙҙа Яугилде ауылының газетасыға был гомумән уникаль күренеш дип әйтергә мөмкин. Республикала авылдан газет сығарған ишеткән юк әле. Безнең авылыбыз быел Айык авыл республика конкурсында катнашты. Әлбәттә, еңү яуламаһак та без инде олимпиадаларда катнашу мотлак диләр бит. Еңү түгел. Шуның без инде махсус рәвештә ошо конкурста катнашабыз да еңә бит дигән максат куймадык. Чөнки
Безнең авыл менә нисәмә еллар, одак еллар ходымында эҙмә эдлекле күп сарлар үткәрелә. Халыкты ошо берләштерү буенча, артабанда яшьләр арасында спорт ярышлары оештыру буенча әйтәйек, без инде 16 ел буе Башкортстанда булмаган яңа проектты тормышка ашырып киләбез. Ул да булһа, гаилә командалары арасында волейбол турниры. Ул башка районнарда бардыр, юкмы? Һәрхәлдә бу безнең бик популяр булган спорт сарайы. Безнең башта авыл советы буенча гына авыл командалары һәм гаиләләр арасында. Артабан без бу географияны киңәйттек. Бөтә районда яле бите башладык. Менә 16-нчы тапкыр үткәргән сарала катнашты 15 команда. Самаха менә 15 гаилә. 15 гаилә команда һәм безнең Яугилдә авылның күсмә кубогы тапшырыла. Һәр бер уенчыга тапшыра призлар, дипломдар, рәхмәт хатлары, гомумән олы спорт байрамына әверелә. Бұл уйды несіне тормашқа ашыра башарга насип тура килде. Чөнки авылыбызда Муртаза Габайдович Рахиев ярдәмендә дур мәктәп төзелде. Һәм улында спорт зал безнең якын тирәлә юк. Спорт зал буш тормаган дигән нияттән сыгып, нәмә эшләргә кирәк дип уйлап йөрим инде. Ошо волейбол турниры оештырырга дигән ниятка килдем. Һәм Аллаһка шөкер, моны авыл яшьләре килә, күрше авыл балалары, егетләре, кызлары киләләр. Һәм буш вакытлары шунда үткәрәләр. Һәм моны сәламәт яшәү рәвешен без инде шул дәврдә башлаганбыз. Моннан тыш инде икенчесе, моны быел без Алла бирһә, яй көне авылыбызда төзелгән мәсҗидтең 10 еллыгын билдәләйбез. Ягъни моны байтак кына шундай эшләр башкарылды. Мәсҗидебезне без бик матурлап тотабыз. Якташларның күсеменнәндер шулай. Без үзе авылдашлар, калалы яшәгән авылдашларның ярдәм итә һәм бunda әлбәттә халык күсемен бит төзүнек. Әлбәттә Нурмахат хәзрәт Ниматул мәрхүминде оны сакырып иң башта ергә фатиха кылдырдык. Һәм төрле тарафтардан шундый ярдәмдар менән төзеп куйдык. 4 ел эчендә Шөкер төбендә бұл мәктәп бүген безнең авылга гына хезмәт итмәй, безнең авыл итне олы юлда утыра. Үткән кешеләр туктап, машиналар менән кереп, шунда кереп хәйр халып сагалар. Димәк, бұл урын рухи үҙәккә әйләнде. Рухи үҙәк һәм иң мөһим яшьләргә, балаларга дини тәгълиматлар өйрәтә башладык. Татарстанда одак еллар эшләп кайткан авылдаш апайыбыз Резил апай Солтан Маратова балаларга дини хабак тәрбия башланы. Һәр безнең балалары конкурсларда катнаша, шөкер итәбез, менә авылыбызга иман нуры кайтты. Гомумән, Ниязбай Булатович, менә авылдарда ошондай рухи объектларны булдыру, мәсҗидләргә ярдәм итү, уннан зыяраттарны тәртипкә килтерү, чишмәләрне кәртәләү, ларны таза тоту. Атайсал проектының күп кенә эшләре шуга юнәлтелгән. Бына бу ни өчен мөһим бүген вакытта? Ни өчен күп проектлар тап ошо юнәлештә, безнең рухи дөньябызны таза тотуга юнәлтелгән? Гөлсемә, менә бу фикерне алдан әйткән, булай гомумән без Атайсал проектын көтеп тормадык. Без аны даими эштә алып барабыз, һәм нисәмә еллар ходымында башкарабыз, бит авыл менән шул авыл зыяраттарына. Менә урысларда бик матур тәртип бар бит инде. Хәтер генә. Хәтер генә. Әни өчен безнең мусламанда зыяраттар караң, мин күп авылларда булган бар. Зыяраттарга кергәһез, уйлан баткан, агаслар баткан, урман, шырлык бит. Шуннан ошо хагымталарга сыгып инде үдем башлап дигәндә авылдашларда әйдәп майдың тәүге шәмбәһендә безнең авыл халкы менә бүген дә яхшы булып тора. Майдың икәнендә авылдашларыбыз сыгасак зыяратка тәртипкә китерсәк бит инде. Менә ошоннан күренә, авыл халкы үзе аңлай, һәм ситә яшәгән авылдашлар да аңлай. Шул вакыткарак улар калалардан кайтырга тырышалар. Чөнки ул бит ата-инәһенең мәңгелек йорты түгел, киләчәктә үзенең дә мәңгелек йорты. Димәк, ул безнең уртак хәстәр булырга тиеш. Һәм менә ошо уртак хәстәр нигезендә былтыр да элек тә инде башланды, өр-яңа кәртә менә уратып алынды зыяратыбыз һәм ул эштең усына сыгыра тырыша ошо көннәрдә. Һәм менә былтыр тагыла бик дур изге эшләнде, ул да булһа Атайсал проекты нигезендә Кулуш 3-нче ел башланды, эшләнде инде. Кулуш чишмәһе без матур итеп эшләп куйдык. Беседка рәвешендә инде тимердән яхшы итеп. Һәм ошо нигездә без былтыр менә безнең нәселебезнең шәҗәрә байрамын үткәрдек.
ошо байрам алдынан ага терәп торган умырталыктагы корган агаслар тадарты бебет. Һәм эргәһен агып яткан бәләкәй генә елга бар, Татыр елга. Шунда буа эшләп үде көсөүд менән. Һәм мин форсаттан файдаланып, ошо буа эшләүгә нык ярдәм иткән турба ибәргән безнең районыбызның электросетен начальнигына зур рәхмәт әйткем килә Марсель Гумаровка. Менә ошо берләшеп, матур итеп бергә эшләһәк, һәрбер авылыбыз матурланыр инде һәм күркәләнеп китер инде. Һәм иң мөһиме халкыбыз рухи яңгыру кистерер инде. Һәм бұл рухи бердәмлек артабан да дәвам итер дигән теләктәбез. Шулай һәм һезнең байтак кына проектларыгыз шулай ук тормышка ашһын. Шундай теләктә тапшыруды йомгаклайбыз. Килгәнегезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Гафури районы якташлар берлеге агзаһы, билдәле җәмәгать һәм дәүләт эшмәкәре Ниязбай Сәлимов белән Атайсалдан алган көз тураһында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.